TMTV. Сәлем дуслар, TMTV каналында татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын үзендә туплаган шоу-biz тапшыруы. Димәк, мин Лилия хәзер сезгә шоу-бизнеста ниләр барлыгын сөйләп бирәчәкмен. Җырчы Гөлназ Солтанова тормышында кискен борылыш. Ул үзенең тормыш иптәше белән аерылышкан. Билгеле булганча, җырчы икенче тапкыр кияүдә иде. Аның бер кызы һәм 2 улы бар. Күптән түгел генә Гөлназга Инстаграмда "Синең ирең Марат Яруллин белән дуэт җырлавыңа ничек карый?" дип сорау бирделәр. Һәм Гөлназ берничек тә түгел, "Без аерылдык" дип җавап кайтарды. Барс Медиа тарафыннан оештырылган хәйрия концертлары үз эшен дәвам итә. Күптән түгел генә җырчылар онкология үзәгенә барып концерт куйдылар. Без әлеге бәйрәмнәрне алып баручы Айсылу Лерон белән элемтәгә чыктык. Кичә без Казандагы онкология үзәгендә хәйрия концерты куйдык. Чираттагысын дип әйтергә кирәк инде. Татар җыры лауреатлары Илдар Әхмәтов, Татарстанның атказанган артисты Илназ Бах шушы хастаханәдә дәваланучыларга үзләренең иң матур, иң популяр җырларын бүләк итте. Бик җылы очрашу булды ул. Алкышларга күмделәр, кушылып җырладылар. Әлбәттә, шушындый авыр тормыш сынаулары белән очрашканнар өчен әлеге концерт бик әһәмиятле булгандыр дип ышанып калабыз. Берникадәр онытылырга, проблемаларны онытып, әз генә елбаярга бик шундый матур сәбәп булгандыр дигән өметтә калабыз без. Татар җыры 2019 бу елны юбилейын үткәрә. Әлеге бәйрәм һәр вакыттагыча пирамида күңел ачу үзәгендә узачак. Оештыручылар тарафыннан тамашачылар өчен зур сюрпризлар да әзерләнде. 20 еллык фестиваль күңелле булачак. Билетлар инде сатуда. Татар эстрадасында чын бизнес-вумен барлыкка килде. Җырчы Гүзәлем Казанда гына түгел, ә башка шәһәрләрдә дә үзенең бизнесын киңәйтергә йөри икән. Рәсәйнең 4 шәһәрендә яллык сату кибетләрен ачарга йөри ул. Берсе Яршалла, икенчесе Өфе шәһәрен, тагын кайсы 2 шәһәр дип уйлыйсыз дигән сорау белән ул үзенең подписчикларына мөрәҗәгать итеп яза. Гүзәлемә уңышлар, ә иң мөһиме бизнеска артык тартылып, җырлавын ташламасын. Бер атна элек Рифат Зариповның хәлләре бераз гына начарайды. Тавышына зыян килеп, ул үзенең ноябрьдә узачак концертларын декабрь аена күчерде. Үз чиратында җырчы барлык тамашачысына да сәламәтлек теләп кала һәм аңлаганнары өчен рәхмәтләрен әйтә. Элвин Грей тиздән безне шәп клибы белән сөендерәчәк. Уйламада дип аталган җырына төшерелгән клипны ул үзенең Instagram аккаунтына куйды. Җырын инде сез интернетта тыңлый аласыз, ә менә клип премьерасын бераз гына көтәсе булыр. Татарстанның атказанган артисты Ландыш Нимаджанова махсус шоу-biz тапшыруы өчен бик кызыклы интервью бирде. Байбулатның репортажын бергәләп карап үтик. Сәлам дуслар, ял көннәре җитүгә бар халык каяда булса барырга ашыга. Кемнәрдер дисә авылларга кайтып китсә, калганнары шәһәрләрдә урнашкан сәүдә үзәкләренә табаглалар, ана инде ял итеп, күңел ачып, рәхәтләнеп кайталар. Шундыйларның берсе Казан шәһәрендә урнашкан Южный сәүдә үзәге. Без бүген монда һәм без үзебез генә түгел, танылган кунакны да чакырдык әле. Бүген бездә кунакта 3 бала әнисе, җырлы иҗади гаиләнең бер вәкиле, Татарстанның атказанган артисты Ландыш Нимаджанова. Ландыш, ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Беләсеңме, менә синнән сорыйсы килә, сез ял көннәрендә нишлисез? Без ял көннәрендә ял итәбез. Теге тулырак әйтсәк әгәрдә, ничек итеп ял итәсез? Без кинотеатрларга йөрергә яратабыз балалар белән. Алар бит инде мультикка баралар. Аларга бер бәйрәм, чөнки кинотеатрга барганда мультик кына карамыйсың, попкорн аласың, тәмле әйберләр. Тәмле сулар аласың. Кока-кола без алмыйбыз. Южный сәүдә үзәгенә килгән бармы? Бу инде тупас сорау булыр.
Ләкин шулай да качан ахыргы тапкыр шушында булдыгыз? Без һәр атна диярлек монда йөрибез. Чөнки элегрәк тә инде без бу тирәдә торадык. Балалар да хәзер бу тирәдә балалар бакчасына йөриләр, мәктәпкә йөриләр. Барыбер без монда, бу якларда һәм бу южный миңа ничектер күңелгә якын. Без кинотеатрда да монда, балаларга киемнәр алганда да, бытовая техника кирәк булганда да, уйнаганда да, монда бар нәрсә ашаганда да, бар нәрсә дә бар дип. Монда иң еш керә торган кибет нинди ул? Бөтенсендә керәм. Һәрберсенә әзизләп инде. Һәрберсенә әзәзәп, нәрсә кирәгенә карый инде, нәрсә. Ә менә гомумән Ландыш Нигъмәтҗанова кибетләрдә озак йөриме? Әйберләрне озак сайлыймы? Вакытка карап анысы. Вакытка карап, әгәр дә мин үзем генә икән, мин озаграк йөрим инде. Балалар белән бик озак йөреп булмый, балаларга тиз генә киемнәр аласың инде. Балалар белән керәбез, киемнәр карыйбыз, аяк киемнәре карыйбыз булган караганда инде, анда тиз генә киенеп, нитеп. Инде теге бер кая машинада Фәрит Әйшев көтә торган булса да озак йөреп булмый инде. Юк, ул яктан безнең минем андый проблем бер кайчан да булмады. Фәрит ул минем белән миңа күпме кирәк минем белән йөри. Үзе йөри. Бергә кемгә нәрсә кирәк булганда да без бергә йөрибез дә бергә алабыз. Хәзер меңләгән хатын-кызлар дип карап көнләшеп тә куйдылар инде бераз. Иҗатка килгәндә ничек анда хәлләр? Иҗатка килгәндә хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Без инде ничә елдан бирле шул иҗатка кирип китеп чыгып та булмый инде андан. Шуңа күрә шунда кайнашабыз, шунда яшибез. Әле менә күптән түгел ялгышмасам Башкортстан якларында сезнең концертларыгыз булды. Бугай име Instagram шилтәреннән карап беләбез инде. Нинди концерт булды ул? Гаилә концерты бугай бит ялгышмасам. Ничек узды? Гаилә концерты булды. Аллага шөкер, бик нык курыккан идем, чөнки балалар белән беренче тапкыр чыктык. Ничек үзләрен тотырлар? Сәхнәдә генә түгел, менә бит әле юллары да ерак. Беренче нокта инде ул безнең Ушалы дигән як. Без 800-900 километр бардык. Балалар белән бит инде ул юлда авыррак. Ләкин Аллага шөкер, иң мөһиме ширләмәделәр, еламадылар. Күп әниләр әйтмешле, нервада уйнамадылар. Барысы да әйбәт, концертлар да әйбәт. Аллага шөкер, барып кайттык, узды. Хәзер инде менә Татарстан якларына әзерләнәбез. Әкрен-әкрен генә Казанда да булачак, Алла берсе Казанда 1 февраль килегез. Менә шуны сорамакчы идем әле, димәк. Әйе. Менә ничек Башкортстаннан башларга булдыгыз? Ничектер ул яктан күбрәк сораулар килде, күбрәк чакырдылар һәм шуннан соң гына без уйладык. Программаны Фәрит белән уйладык та ничегрәк әйбәтрәк булыр. Хәзер бит инде барбер ничектер күңелле итәсе килә. Бөтен кеше дә тырыша. Хәзер бит инде артистлар үзегез күреп торасыз, бөтенесе тырыша, молодцы. Кем нәрсә уйлап чыгара, кешегә, халыкка кызык булсын өчен без инде тырышабыз. Шуңа күрә без мин генә түгел, мәсәлән, берәр артист кына түгел, баннер элеп кенә түгел, Ландыш Нигъмәтҗанова түгел, ә инде мин үземнең бераз гаиләмне күрсәтәсем килде. Фәритне сагынганнар. Әни безнең белән барды инде, Фәритнең әнисе. Аны да бик көтеп алдылар. Шуңа күрә без инде аннары гастрольләрдә йөргәндә миңа үземә дә күңелсез булмады, чөнки балалар турында кайгырасы юк, бөтенесе үзем янында. Шул яктан да бик әйбәт булды. Шуңа күрә авыр булмады, рәхәт кенә. Гаилә концертыбызны дәвам иттербез дип уйлыйбыз. 1 февральдә кайда була? Менә хәзер күп кеше шул сорау биргәндер инде. 1 февральдә без Уникслар залын алдык. Уникслар менә шунда әзерләнәбез. Менә кайбер кешеләр сорый инде, менә миндә шуңа күрә шуннан чыгып сорыйм. Ландыш Нигъмәтҗанованың үзенең генә сольный концерты көтеләме дип, яки инде алга таба менә шу уңышлы проект гаиләле концертына дәвам итәсезме? Анда күбесенчә мин генә җырлыйм. Мин генә дип әйтә алмыйм инде. Анда бөтенесе дә җырлый да, бии дә дигәндәй. Мин күбрәк күпчелек җырлыйм. Шуңа күрә менә бу Ландыш Нигъмәтҗанова инде ул мин гаиләм барыбер без бергә. Шуңа күрә миңа шулай рәхәт, миңа шулай уңайлы. Һәм мин үземнең яраткан, кеше яраткан җырларымны бүләк итәм. Бу ничек дип атала бу программа сезнең? Гаилә концерты.
Гаилә концерт демәк инде теге башка төрле итеп әйтсәң, Ландыш Нигъматҗанова һәм аның гаиләсе дисәң дә була инде. Алай да булай. Ландыш хәзер менә шу сораулардан бераз гына арынып торып, тагын бер сорау бирәм мин сиңа. Ләкин иң кызыгы нәрсә ул сорауга син үзең җавабын белсәң дә, синнән кабул ителми әлеге җавап. Чөнки хәзер син берәр кешегә шалтыратып, шушы сорауны бирергә тиеш буласың, яме? Теге катып тавышын каты итеп ачып, туры 70 громкий связьдән, шуңа күрә әзерме син? Беләсеңме, ул теге сорау, теге кызыклы сорау инде, менә түгел, теге бер конкретный сорау түгел, аңа инде теге төрле меңләгән җавап табыла, ләкин бер дөрес җавабы бар, яме? Дөресен әйткәндә, бу бик җиңел сорау. Моның дип мин менә шу сорауны әзерләгән вакытта кайбер кешеләргә биргәләдем, дөрес җавап әйттеләр. Менә без бит инде күзне йомгач бер нәрсә күренмиме? Ләкин шулай да бер күреп була икән. Ябык күзләр белән нәрсә күреп була? Ябык күзләр белән төш. Әлбәттә. Менә син җавап бирдең, ләкин хәзер берәр кешегә шалтыратырга кирәк булыр безгә. Берәр танылган кешегә синең телефоныңнан, яме? Яра. Ләйсән Гыймаева. Так. Ая шалтыратабыз. Алло, Ләйсән, сәлам. привет. Хәлләр ничек? Әйбәт. Күп сөйләшмә, без монда шоу-биз программасында. Сиңа сорау бирәм. Күп сөйләшмә, безне төшерәләр. Шуңа күрә Яздыралар? яздыралар безне. Хәзер мин сиңа бер сорау бирәм. Миңа шул сорауга җавап бирергә ярдәм ит әле, яме? Давай, тырышып карыйм. Кеше күзен йомгач нәрсә күрә? Шулай бит? Беренче күрми? Ябык, менә күзләреңне йомсаң, нәрсә күреп була? Күзләрем йом карадым әле. Әйе. Күрми. Мин күрәм бит. Нәрсә күреп була? Күз алдыңа китергән нәрсәне күреп була инде. Мин менә дөрес җавапны әйттем. Сразу. Нәрсәне әйттең? Нәрсә дидең соң? Төш дидем. Төш? Әйе. Йоклап киткәч төш күрәм, мин просто күзләреңне йомгач кына дип аңладым. Ярар. Рәхмәт, молодец. Булдымы? Булды. Сәлам әйт. Булды. Сиңа сәлам әйтәләр. Ярар, сәлам төштең, Сибила. Ярар. Шалтыратышыбыз, рәхмәт, яме. Рәхмәт. Daha пока. Менә шундый теге бу ситуациядән бик уңышлы гына йөзеп чыкты Ләйсән Гыймаева. Бер караганда ул да дөрес бит. Менә нәрсә күз алдыңа китерәсең, шуны күреп була. Анысы да дөрес, әйе. Ләкин инде менә интернет челтәрендә безнең ачык итеп төш дип язылып куелган. Син бит уйлап та тормадың, сразу төш дип әйттең. Менә каян башыңа килде иң беренче рәттә шушы уй әйт әле. Мин төшләрне бик ачык һәм көн саен күрәм, мин аларны беләм. Мин төшләр белән үземә программа ясыйм. Һәм мин ул төшләр белән үземнең көн дәвамында нәрсә көтәсен беләм. Димәк, әле төш кирип бренди идея да тулырга мөмкин име башыңда? Мин аны кешегә әйтмим дә, мин шулай үземә хас булган, үземне белә торган менә нәрсә дип әйтим, инде дөрес итеп әйтергә кирәк. Менә шул төшләр белән мин үземнең программаны төзи алам. Бик шәп нәрсә бу, беләсеңме? Әйе. Гел төш күргәч, минем күз алдыма шул гел төш кенә керә инде. Дәвам итәбез сорауларыбызны. Менә хәзер инде иң еш бирелә торган сораулар. Инде бу сиңа ничек уйлыйсың, нинди сорау? Балаларны кем карый? Йо, балалар ни хәлдә? Балаларыгыз ни хәлдә? Бер кийме? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә сезнең гомер теге башкаларга караганда бигрәк тә ничектер авыл җанлы, име? Ул теге бик нык малларны ярата. Менә ничек шулай ничек нәкъ гомердә генә андый мәхәббәт зуррак калганнарына караганда? Алар бөтенсе дә авыл җанлы, бөтенсе дә авылга кайтып, мәктәпкә кереп, балалар бакчасында йөрергә әзер. Казанга кайтмасалар, алар бер дә борчылмаячаклар. Гомер ул 100% димәсәм дә бер 90% үземә ошаган. Мин үзем шундый, мин бала чакта гел авылда гына яшәдем. Әбиләр белән бабай янына кайтып, эшләп, сыер савып, печән чабып, атны туарып, атны җигеп, менә шулай эшләп, һәм миңа ул ниндидер рәхәтлек китерә. Менә авыл, мин үзем шундый авыл җанлы бала булдым. Хәзер дә авылны бик яратабыз, шуңа күрә без авылдан бер үй сатып алдык та, шул авылга кайтабыз, үзебезгә кайтабыз. Балтачта безнең әни янында гына, әнинең туып үскән авылында
Без әни белән сеңлесенең төп йортлары бар. Шулар янында гына үй алдык. Үзегезнекеме? Күршеләр. Әйе. Менә Бергәләшеп шайтып яшәп ятабыз. менә авыл җанлы дисең, синең шулай ук балачакта атка әйләнү теләге бар идеме әллә синең дә? Мин карап да, минем ат буласым килә, мине бәйләр идегез, су бирер идегез миңа дип. Алай ук атка әйләнү дигән теләк юк, ләкин атка атланып йөридем мин. Үземнең атым бар. Менә моңа хәтле бит безнең Барс Медиа ширкәте тарафыннан оештырылган балалы сәләнка дигән проект бик уңышлы гына килә шулай бит. Анда инде сез анда Әнвәр җырлады, Ләйлә җырлады. Гомәрне җырлатырга исә бармы быел менә шушы проектта? Гомәр ул бик матур җырлый. Әнвәр шикелле дә сәләте бардыр дип уйлыйм. Малайларның ничектер күбрәк, безнең Ләйләнең күбрәк артистизм ягыннан, теге театрал. Буларның тавышлары матур. Белмим, мин ул балаларга менә син шулай әйтәсең, булай әйтәсең дип әйтә алмыйм. Гомәрнең теләге булмаса, ул андый кеше түгел, әле күптән түгел генә утренникларда да чыга башлады. Ул утренникка чыкмыйдыр, әзерләнәдер, ләкин менә без бит инде килеп утырабыз, әти-әниләр карыйбыз балаларны. Ул менә шушында бер урындыкка утыра да чыкмыйдыр, менә шулай. Теләк булмаса, име? Теләге булмаса, инде аны бит инде ачуланып та булмый. Ярамый да балага әйтергә, теләге юк. Хәзер менә ничектер концертларда хәзер ничектер үзгәрде, менә 100%-ка үзгәрде, концертларда да сүзләрендә шалт итеп әйтеп, җырлап, биеп, шайтып йөри. Белмим, ничектер үзгәрде. Менә безнең шулай ук ТМТ каналында балалы сәләнка дигән тапшыру бар. Анда инде безнең Ләйлә алып бара. Шулай алып барышларның берсе Ләйлә. Анда бит инде сүзләр ятларга кирәк, әзерләнергә кирәк. Менә ул яктан ничек Ләйлә? Авырмаган сүзләр ятлавы? Юк, ул яктан бик тиз 2 минут. 2 минут бик тиз ятлый. Шигырьләрне дә бер 2 укып чыгабыз да без ул инде ул шигырьне белә. Шуңа күрә ул яктан Ләйлә белән бик җиңел. Үзенә дә ошыйдыр инде, менә шулай алып барган. Үзенә дә ошый инде кайбер вакытны арып та китә. Әйдә бүген бармыйм дип тә нитә инде. Барбер балалар бит инде без үзебез дә бит инде шулай кирәкме, кирәк булганга гына кайбер вакытны йөрибез. Үзебез дә арыйбыз. Без дә бит инде кеше, шуңа күрә ял итәсе киләдер инде. Шуңа күрә бала инде ул. Шулай ук менә хәзер Әнвәр турында сорыйсы килә. Ул бит инде мәсәлән мәктәптән кайтайым, анда сезнең Гомәр белән Ләйлә уйный башлыйлар, гаиләле уйныйлар мәләләр. Менә видеодан күренә, бер почмакта Әнвәр үй эшләрен ясап утыра. Аңа менә шушы сәхнәләштерелгән, театральләштерелгән әйберләр комачаламыймы үй эшендә дәресләрен хәзерләргә? Комачаламый, ул инде ул теге укыганда, ниткәндә, бирелеп утырганда, ул дәресләрне бетергән вакытка туры киләдер. Чөнки алар анда кирмиләр, аның бүлмәсенә кирмиләр, уйнамыйлар. Булай инде алар бергә уйныйлар. Булар инде кичкенәләре бик көтеп торасылары килми абыйларын. Әнвәр әйтә, мин дә сезнең белән ди, мәйдан башта дәресләрен хәзерлибез. Дәресләрен бик озаграк хәзерлибез без. Шуңа күрә кайбер вакытны уйнарга да вакыт калмый. Ләкин шулай бергә уйныйлар. Телефон сорамыйлар инде хәзер, башта сорап карадылар. Без бирмибез, мин бирмим. Сорап карадылар, ничек инде аларга барбер кызык телефоннан, интернеттан мультик карау. Нидер уйнар, уеннар уйнап утырганнары юк аларның. Белмиләр дә, шуңа күрә бирмим дә. Менә шулай ук әле Instagram шелтәрендә дә куйган идең күптән түгел генә машинада барып, сез балалар белән бөтенлеге җырлыйсыз анда, яме бер видео язма бар. Һәм барберсе менә аеруча да бик күп кеше игътибар итте. Әнвәр белән икәү җырлап барасыз. Син бар, ничектер, син бар диепме шунда? Җырыл безнең. Бу кемнең җыры? Бу синең җырыңмы яки инде Әнвәрнең җырымы? Бу безнең өчен Айдар абый Тимербаев язып бирде. Безнең концертка безнең Фәрит белән җырыбыз ул, дуэт җырыбыз. Аның сүзләрен Әнвәр әйтте дә, әни Айдар мине әти җырын, әтинең сүзләрен җырлыйм әле дип камераны кабыздык, шулай килеп чыккан әйбер. Менә күз ятлаган инде, яме? Белә инде, без бит инде концертларда йөргәндә инде алар бөтен сүзләрен беләләр. Бигрәк тә безнең анда Фәрит белән театральләштергән шундый мини-сценкалар бар. Аны инде алар һәрбер сүзләрен без уныткан вакытта да инде Ләйлә белән әйтеп торды, шулай итеп әйтергә кирәк хәзер дип алар инде беләләр аны. Һәм шул Instagram дигәннән шул нене әйтәсем килә әле минем менә бу видеоны, соңгы видеода бик күп кеше язган ремень кимәгәннәр икән дип, балаларына ремень кигезмәгән икән дип. Хөрмәтле телевизор караучылар, институтлар, минем инде аңа гына
башым җитә, мин үзем дә, балаларым да гел ремень тагылган, шуңа күрә борчылмагыз, барысы да под контролем. Ул күренми генә кырыйдан булганга, шуңа күрә аны гына мин беләм. Рәхмәт. Менә шулай. Дәрес хәзерләү дигәннән сөйләшә башлаган бит әлеме? Әнвәр турында да. Менә үзең ничә ел элек мәктәпне тәмамладың? Мин инде хәтерләмим. 10 елдан, 15 елдан артыкмы? Артык. Нишен сорыйм, менә хәзер шушы мәктәптә булган әйберләрне бераз гына искә төшереп алабыз. Мәктәп программасы буенча сораулар бирәм. Бу безнең шулай кайрым бер рубрика кебек нәрсә. Әзерме син? Әзер. Бу инде ниндидер имтихан түгел, бу бары тик үткәннәрне кабатлау гына. Беренче сорау. Су ничә градус булганда ката? Ничә градус булганда? Бөтенләй катамы? Менә бөтен ката башлый инде әкренләп кенә менә шу Нәп кенә булса 0. 0, әлбәттә дөрес. Египетта, менә безнең Египетта нинди елга агам икән? Египетта. 3 хәрефтән генә торган елга ул. Беренче, Нил. Бар җитәме ул? Менә мин үзем дә шаккатып Ул елганың иң озын елгасы, ләкин менә шаккатып укып утырдым интернет челтәрендә Нилга хәле. Барадыр дип уйламаган идем. Мин дә шулай дип уйламаган идем, ләкин факт икән бу. Әбу Галисина әсәрен кем язган? Так. Ин татар әдәбиятыннан. Татар әдәбиятыннан инде, мин әдәбияттан бишлидер, ләкин менә хәзер менә телешемдә гына тора. Укыган бармы бу әсәр? Бар әлбәттә. Теге мәгарәгә кереп, Әбелхарис белән андый урамда бар әле безнең Казанда. Каюм Насыр. Бу теге телешендә гына тора торган әйбер инде, телешендә тора әйтеп булмый. Чираттагы сорау, бунысын беләсеңдер инде, Үзбәкстан башкаласы. Ташкент. Ташкент, Һәм чираттагысы Ньютонның буйны физика буенча Ньютонның ничә законы бар? Ничә законы бар? Күп. Бик күп, шул хәтле күп ки, хәтта 3 законы бар икән аның. Менә шулай. Беләсеңме, теге бер хәзер иртәгә сорасалар, мәсәлән, Ньютонның ничә законы бар дип, инде хәзер авыз тутырып 3 дип әйтә аласың. Хәзер әйтә алам инде. Дуслар, беренче кибет безнең менә шундый балалар кибете. Хәзер без инде Ләйләгә, Гомәргә, Әнвәргә әйберләр карыйбыз. Авыр син әзерме? Мин хәзер белермен. Без киттек. Әйдәгез. Менә гомумән киемнәрне шулай балаларга сайлаганда нәрсәсенә карап сайлыйсың күбрәк? Башта инде карыйсың матурлыгына, Аннан соң размерына. атына, аннарысы гына размерлары, хәзер бит инде размерлар табып була, хәзер бит инде без бүгенге дөнья бит инде ул цивилизациядә яшибез. Аеруча кайсысына кием сайлавы авыррак? Берсенә дә авыр түгел, чөнки балалар белән йөргәндә дә мен әйтәм икән, әйдә менә киеп карыйбыз, тегене киеп карыйбыз. Алар инде тыңлыйлар. Булай мин тегене кимим, мин булай кимим, андый безнең җилаклар юк. Бар нәрсәгә дә риза инделәр. Риза, ләкин хәзер инде Ләйлә булай караштыргалый башлады. Күлмәкләрне мин бысын киям, мин тегесен киям, балалар бакчасына да хәзер инде әзерләп куя. Леди өчен. Белә, кайсысы ой бу оңайсыз, мин моны бүтән кимим дип шайтып. Менә монда. Каравын карыйм инде аның, ләкин алуын барыбер кигезеп карарга кирәк. Башта димәк үзең карап йөри аласың, алар белән бергә. Балаларны алып килеп, менә ял көннәрендә без инде бергә киемнәр сатып алачакбыз. Шулай да киттек алга таба. Төсләренә караганда шулай мөһим түгелме нинди төс икәнлеге? Яратам күбрәк ачык төсләр. Ачык төсләреме? Менә монда кызыл, менә мондыйлар. Ләкин барыбер инде күбрәк мәктәп баласы булгач, кирәк костюмга да туры килер, теге бик теге янып, кызыл яки сапсары булып йөри алмый бит инде. Менә шулай киемнәрне алдан ук алып куйган бармы? Юкмы? Сезонда. Мен алдан ук яратмыйм. Минем хыялымдый Ландышник Маҗанова менә шу кахва ясый торган машина. Машина. Аеруча да нәрсә ясыйсың килә анда? Капучино. Капучино яратасың, юкмы? Мин кофеман. Шуңа күрә Күрә менә Ландышник Маҗановның иҗатын яратучылар хәзер колагыгызга алып куегыз, яме менә нәрсә кирәк икәнлеген.
Philips деген кофе ясый торган машина. Беләсеңме, Ландыш, бер сер әйтә аламын мин сиңа, кара җомга дигән әйберне син беләсеңдер инде. Черный пятница. Кашан була ул менә Илдарада? 28-ннән башлана ул Илдарадада. 29 дип әйтәләр инде, 28-ннән башлана. Һәм монда бик нык Черная пятница бит ул бик нык күп, бик нык ташламалар дигән сүзне аңлата. Шуңа күрә менә карарбыз. Сез дә килегез, сез дә күрерсез, әле күреп кенә түгел, алырсыз да әлеме кирәкле әйберләр. Бәлки Ландыш Шимхаҗан үзенә гриль, кофе машин. Кофе машина алырмын. Достар, Илдарада кибетенең директоры Рамил минем янәшемдә. Хәерле көннәр. Хәерле көн. Сөйләп үтегез әле менә шушы кибеттә теге Русия әйтмеш ничек выгодны шушы товарларны сатып алу? Ничегрәк, кашан? Друзья, ну что хочу сказать. Мы открылись 28 числа, с 28 ноября по 2 декабря у нас будет праздничное грандиозное открытие. Скидки будут до 50%, будут акции. Ну и, соответственно, будут подарки, развлечения, так что приходите. Ну и отдельно сейчас хотел бы сказать, также пригласить всех именно в торговый центр Южный, к нам в магазин Эльдорадо, потому что у нас работают профессионалы. Вот. Ну и, соответственно, сейчас можно купить товары с очень хорошей скидкой. К примеру, холодильник. Вот с данного холодильника можно вернуть 100% кэшбэка. Купить за 31 тысячу рублей, 31 тысяча рублей может вернуться уже покупателю сразу же в этот же день, который он сможет использовать уже на следующую покупку, оплатив до 50% скидкой. Так что, друзья, ждем вас, будем рады. А я буду покупать этот холодильник. Оформляем. Все, Келеге сездә шушы товарларны Черный пятница көнне, кара җомга көнне алырсыз. Менә без бүген Кач кибетендә, бу инде безнең яңа кибет. Әле монда кергәнегез юктыр сезнең? Монда беренче тапкыр. Хәзер без кичкенә генә сәяхәт кылабыз да, миңа калса шушы сәяхәттән соң сез бүген үк яки иртәгә яки якынлашып килүче ял көннәрендә килерсез монда. Фәрид белән бергә. Монда кышкы куртка карарга. Әйдәп киттек менә монда. Бәясе язылмаган, демәк бушка. Бу кибеттә бушка икән. Килегез сез дә үз күзләрегез белән күрерсез Кач кибетенә, яңа кибет. Мотор. Бик Кыйбатта түгел. кыйбат түгел икән монда. Без белдек бәяләрен. Менә шушы кара водолазка белән менә бу костюм ничек туры килер идеме? Юктыр дип әйтә. Монда Литвал кибетенә. Бу кибеткә кергәнбез икән инде без менә Литвалда. Миңа калса һәр хатын кыз беренсе булса алыр иде, шуңа күрә миңа калса без бүген беренсе алабыздыр монда, имма. Әлбәттә. Менә монда Ландыш бер генә әйтим, бик күп кеше әйтә бит инде теге Литвал, гадәттә хатын кызлар кибете дип инде. Ләкин әнә теге егетләр ягы бар анда, һәм минем дә бер яраткан товар бар анда, бер аромат, панкрабан дип атала. Син бар үз юлларың белән мин шунда таба киттем, яме? Ярат. Андыш нәрсә бу? Син кара мин бер нигән алдым теге промо тест кына алдым. Син мала. Әйдә, бер бөтенесен бир. Нормально менә. Әйттем бит мин сезгә, Ландыш керсә моннан буш чыкмый дип. Менә шушы әйбер дөрес икән. Без киттек. Менә син моны исәп кара әлегә, яма, мин чиксәң, нормальмы? Менә шундый хәлләр бездә. Biz bugün яңа кибетләр ачуыбызны дәвам итәбез алга таба. Чарруэль кибетендә без бүген монда булган бармы, Ландыш? Кирип чыккан бар, ләкин менә монда без нәрсәгә кирдек дип уйлыйсың? Бу безнең монда Ташламалар хәтта. монда ташламалар, әле ташламалар алга таба да дәвам итә. Шулай ук Южный сәүдә үзәгенә килегез. Ләкин бу кызлар, хатын-кызлар кибете, шуңа күрә мин монда бер почмакта посып кына торырмын инде. Син рәхәтләнеп сәяхәтеңне башлай. Ознакомьтесь, наша новая коллекция «Осень-зима» 2019-2020 год. Да, у нас представлена во всем зале новая коллекция, есть модельки со скидочками. Сейчас очень актуальна вот новая коллекция пришла вот у нас. Очень удобно и красиво, презентабельно, да, шикарный цвет. На корпоративы сейчас очень можно, да. Потом, получается, у нас вот такая новая модель пришла, очень красивые принты, да, юбочка мини идет. Вот.
вот такое новое. Сейчас очень актуально у нас получается и в бордовом, и в зеленом цвете новое платье. Вот такое получается под леопард. Очень актуально, модно, очень корпоративно. Да, можно корпоративы, можно на выход пойти. Также у нас сейчас новая коллекция представлена пуховиков. В этом сезоне у нас первый год. Пух-перо состав идет. Очень модно, актуально, интересно и красиво. Можно сочетать и, получается, и с джинсами, и с более классической одеждой. Внизу даже можно одеть кроссовки, либо какие-то ботильончики. То есть и так можно сочетать. Очень удобно. Также у нас сейчас очень актуально по зеленому цвету модели. Такой и немного травяной цвет, да, и да, получается, тут очень красиво декольте, открытая, получается, шею, визуально она удлиняет ее. Потом у нас, получается, сейчас очень еще в этом же цвете актуально вот платье-рубашка. Оно и как платье можно использовать, и как верхнюю одежду. Вовнутрь можно одеть, получается, какие-то узкие брючки и какой-то топик. Шулай итеп, өр-яңа образын сезгә тәкъдим итә Ландыш Никмәтҗанова подиумдагы шикелле менә. Ландыш, миңа бик ошый. Сиңа ошыймы? Миңа да бик ошый. Супер, моның күлмәге дә, пәлтәсе дә, димәк, шушы кибетнеке инде, Шушы кибетнеке инде. Озак сайладыгызмы? Юк, бик озак түгел, бик тиз. Мондагы сатучылар булыштылар. Булыштылар, минем размерым булды. Димәк, шушы әйберне безнең Ландыш Никмәтҗанова хәзер ала. Сез дә килегез, сез дә үзегезгә менә шундый шәп образ сайлап алырсыз, шулаймы? Шулай, килегез, дуслар. Для жителей Казани очень важная информация. 29 числа в торговом центре «Южный» будет проходить ночь распродаж. Менә ниһаять Ландышка да без шушындый шәп күлмәкләр алдык. Әле ярый беләсең, нәрсәсен шатланам, бу безнең бүгенге ахыргы кибет иде. Хәтта бер акай кергән булсак тагын берән салайдык, ләкин бу синең өчен шатлыклы гына әйбердер инде, Әлбәттә инде. Берәр носки фәлән алсаң да барып күңелләр күтәрелә. Хатын-кызның бигрәк тә бит инде. Ләкин безнең хәзер шушы телеверсия гына тәмамлана, моннан соң әле Ландыш тагын бу кибеткә керә, теге кибеткә керә. Шопингны дәвам итә кыскасы, менә бүгенгә без инде безнең хөрмәтле телевизор караучылар белән саубуллашабыз. Рәхмәтеңне әйтсәң була тагын бер кат. Бик зур рәхмәт. Бик күңелле булды, Байбулат. Рәхмәт, телевизор караучылар. Исән сау булыйк. Сау булып торыгыз. Һәм шулай ук рәхмәт Южный сәүдә үзәгенә безгә шундый мөмкинчелек биргәнгә. Сез дә монда килегез. Без Южный турында да, йолдызлар турында да барысын да беләбез. Шуның белән татар эстрадасы яңалыклары тәмам. Аларны сезгә мин Лилия җиткердем. Шоу без йолдызлар турында барысын да беләбез.